Мәскәү ижаурасында дустана мөнәсәбәтләр урнашты. Башта иҗади сәфәр белән шатлык ансамбле Башкалада кунакта булып кайтты. Инде татар штабы вәкилләре үзләре ижада кунакта. Татар бистәсе белән танышу Җәмгыять мәчетендә башлана. Фойз хәзрәт Мөхәммәтшин Удмуртия мәчетләре мөфтиятның дин генә түгел, социаль юнәлештә дә киң эшчәнлек алып баруы турында сөйләп уза. Мәчеттән ерак түгел милли этнокомпонентлы Энҗе балалар бакчасы. Монда кунакларга күнеккәннәр, балалар бакчаларындагы удмурт, татар, мари төркемнәре тәрбиячеләре семинарлары шушында уза. Һәр чара музей белән танышудан башланып, берәр халык бәйрәменә барып тоташа. Һәм һәр кайсында үзәктә туган телебездә сөйләшүче балалар. Хөрмәтем артты, алар бик системалы эшлиләр, аларның матбугат белән, балалар белән дә эш, дини эшләрдә, мәктәпләр, балалар бакчалары белән эшләр бик системалы эш алып баралар. Шуңа күрә аларның монда эшләренең нәтиҗәсе дә зур инде. Муса Җәлил исемендәге китапханәдә татар штабы вәкилләрен иңелек татар басмалары саны кызыксындыра. Аз түгел, әмма нәфис әдәбият яратучыларны канәгатьләндерлек дәрәҗәдә дә түгел. Китап җитмә аркасында халыкны билгеле инде югалтабыз. Ни өчен дигәндә халык бер укыган китапны 2 тапкыр укыса, өченчесендә инде укысы килмәй, яңа хәзер чыккан китаплар кирәк. Кайсы язучыларның әсәрләрен яратып укыйлар дип кызыксына Мәскәү вәкилләре ярдәм итү максаты белән. Алар музей пишмәге белән танышкан, каһарман шагыйрьгә багышланган күргәзмәне караган арада исемлек тә төзелә. Бу менә татар китапханәсенә без яңа китаплар белән ярдәм итәчәкбез. Аннары татар балалар бакчасында менә шигырь бәйрәме, Тукай көннәре үткәрүгә, татар егете конкурсы үткәрүгә безнең яктан ярдәм күрсәттек инде. Газетка язылырга ярдәм күрсәттек һәм ул газетаны төрле мохтаҗ гаиләләр, өлкәннәр, ветераннар алачак.